Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Эфирдә Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кибет киштәләрендә помидор бәясе арткан, беренче кирәкле продуктларны нинди бәядән алып була? Алар өчен чит балалар булмый. Россиядә мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Комсомол районында тарихи вакыйга, Суар поселогында иман мәчетен ачуга әзерләнәләр. Кибет киштәләрендә помидор бәясе арткан. Татарстан стат мәгълүматлары буенча алар якынча 7%-ка кыйммәтләнгән. Әмма шул ук вакытта республикада бор җыелмасына кергән яшелчәләргә уртача бәяләр төшүе дәвам итә дип хәбәр итә белгечләр. Бер атна эчендә бәрәңге, кәбестә, кишер, суган һәм чөгендер арзанайган. Беренче кирәкле продуктларның бәясе нинди? Айзилә Шәймөхәммәтова сөйләячәк. Татьяна Чупрова кибетләрдәге ассортимент һәм бәяләрдән канәгать. Аның сүзләренчә биредә теләсә нинди зауык һәм бәя буенча продуктлар табарга мөмкин. Әмма хаклары бик югары булганнары да бар дип билгеләп үтте Чаллылы. Подорожали бананы. Были до 100 рублей, а сейчас они дороже. Яблоки были дешевые, но не видела сейчас. Просто пришла за луком и за морковкой. И морковка мне нравится. Чистая, хорошая, дешевая. Кибет киштәләрендә Чаллы халкына кишерне килограммы уртача 23 сумнан сатып алырга тәкъдим итәләр. Бәрәңге һәм кәбестә 21, ә чөгендер 19 сумга төшәчәк. Ә менә помидор килограммы 100 сумнан кыйммәтрәк тора. Шулай ук сатып алучылар алмаларның да кыйммәтләнүен билгеләп үттеләр. Помидоры стали намного дороже, что-то мало выбор, что-то не знаю. Ну, яблок тоже пока не вижу нормальных яблок. Хотя Россия должна быть яблоки с Крыма, с Кубани везти очень много, а пока их не видно. Уже конец сезона, поэтому и очень дорогие. Вот лук, он подешевел. Мы из-за этого берем. Картошка подешевела. Все остальное. И капуста, мне кажется, подешевела. Но не намного. Әмма күп кенә чаллылар продукция сатып алганда җирле җитештерүчеләргә генә түгел, акцияләргә дә игътибар итә. Татарстан стат мәгълүматларына караганда 11 сентябрьдән 17 сентябрьгә кадәр бер атна эчендә кайбер азык-төлек продуктларына бәяләр арткан. Тавык йомыркасы, банан һәм помидорга. Ә менә яшелчәләргә килгәндә аларның бәяләре киресенчә төшә башлаган. Кишер, бәрәңге, чөгендер һәм суганның бәясе сизелерлек кимегән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Алар өчен чит балалар булмый. Бүген Россиядә мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Ләкин хәтта һөнәри бәйрәмнәрендә дә алар эштә, бакчаларда, балалар арасында. Безнең төшерү төркеме Елочка балалар бакчасына барып, анда дистә еллар эшләгән тәрбиячеләр белән танышты. Елена Ерофеева Елочка балалар бакчасында 28 ел эшли. Бу вакыт эчендә ул 13 төркем чыгара. Бу 200-дән артык бала. Тәрбияче булып, бу мин башкарырга тиешле хезмәт ди ул. Үзенең профессиональ юлын Елена Ерофеева Тольяттида башлый. Пришла молодая девочка, и мне сразу дали вторую младшую группу. Деток было много, аж 44 ребенка. Детки все добрые, вы знаете, они воспринимали педагога как маму. Татьяна Веденева бүген тәрбиячесен котларга килгән. Аның 26 ел элек балалар бакчасында чыгарылыш кичәсе булган. Ләкин ул әле дә тәрбиячесе белән аралаша. Хәтта кызын да алып килгән. В этом детском саду я работаю 28 лет. И для меня стало удивительным, когда я увидела свою бывшую выпускницу в роли мамы, которая привела в наш детский сад ко мне свою дочь Злату. И вот в этом году уже Злата стала ученицей 1 класса. Вы знаете, внешне она вообще, мне кажется, не изменилась. Я вот узнала ее. Ну, говорю, вот добрая, то что просто не знаю, как лучше для нас. Я бы еще и внуков не отдала, конечно же. Не знаю, вот насколько это будет возможно. Балалар бакчасында мондый тарихлар сирәк түгел. Хәзерге вакытта мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә 200-дән артык бала йөри. Алар белән 24 педагог эшли. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Суар поселогында иман мәчетен ачуга әзерләнәләр. Хәзер арткы ишек алдын төзекләндерү башланды. Эшләр иртәннән кичкә кадәр бара. Күптән түгел генә манарада ярым ай урнаштырылган. Комсомол районында яшәүчеләр әйтүенчә, бу алар өчен тарихи вакыйга. Шуңа күрә аны безнең төшерү төркемендә калдыра алмады.
Мәчет манарасына ярым айны урнаштыру мәҗбүри рәвештә дуга белән башкарыла. 4 ел дәвамында барган төзелеш тамамланган диярлек. Тирә-яктагы территорияны төзекләндерәсе генә калган. Ләкин бу мәхәллә кешеләренә мәчеткә килергә комачауламый. Айы булгач, ул юлдан күренеп торачак. Инде беренче юлдан үтә торган кардәшләребезне монда чакырып торачак. Иншаллах, инде бүгенге көндә мәчет эштән практически әзер. Анда инде хәзерге вакытта имамы бар, Мөнир хәзрәт, алар инде намазларны башкара башладылар, яки 5 вакыт намазны укыйлар. 5 вакыт намазны укый башладык. Җомганы 4 мәртәбә үткәрдек инде, әлхәмдүлилләh. Инде кешеләр йөри, 5 вакыт намазга да 15-20 кеше җыелабыз иншаллах. Мәчет төзелеше бары тик Суар поселогында яшәүчеләрнең, шулай ук меценатларның акчасына гына алып барыла. Шулай ук бөтен Россия һәм бәйсез дәүләтләр берләшмәсе илләре ярдәм күрсәтә. Мәчет элеккеге чокыр урынында төзелгән, шуңа күрә территорияны тигезләргә туры килгән. Мәчет урнашкан аврак монда түбән җир иде. Монда кертелде 30 000 кубометр грунт. Аны тигезләдек. Мәчетне рәсми рәвештә ачу 8 октябрьдә планлаштырыла. Бу вакытка барлык эшләр тулысынча тамамланырга тиеш. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Ганеттинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Стандарт аяк киеме һәр кемгә дә туры килми, күпләр сайлау кыенлыклары белән очраша. Аяк киемен сайлаганда уңайлы мөһим фактор булып тора. Һәм моны Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Зур үлчәмдәге аяк деформацияләнгән бармаклар, авыртулы сөякләр, шешенүләр. Аяк киеме сайлаганда күпләр кыенлыклар белән очраша. Тик Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсенә килүчеләр өчен мондый проблема юк. Бирдә иң проблемалы аяклы кешеләр дә үзләренә матур һәм уңайлы аяк киеме таба алалар. На всех моделях стоит элемент регулировки голени, чтобы вы могли регулировать по своей ноге. Внутри у нас овечья шерсть, подошва с полиуретана, не скользящая, обувь полностью прошитая. Җылы ботинкалар, затлы сапогилар, тормышның барлык очраклары өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар аяк киемнәре, табигый материаллар һәм искиткеч сыйфат, киң ассортимент һәм төрле үлчәмләр. Беларусь аяк киемнәренең уңайлылыгын шәхси тәҗрибәдә бәйрәгән кешеләр аны башкасына алыштырырга әзер түгел. Аларның колодкасы бик әйбәт, безнең әбиләргә, бабайларга как раз хорошо. Мин бүген алдым үземә кышкы аяк киеме, сапоги. Обувь мне всегда белорусская нравится. Для моих проблемных ног это хорошо. Белорусская обувь, она всегда хорошая. Обувь и на пожилых, и даже вот 60+ можно тоже приобрести. Так что все хорошо. Бу әле барысы да түгел, монда шулай ук тышкы киемнәрне дә сайларга мөмкин. Пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар. Беларусь аяк киемнәр күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча табарга мөмкин. Алабугада Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Время теплых подарков в магазинах Победа. До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. В связи с расширением штата требуется слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.